Тамырларыбыз авылдан дип әйтергә яратабыз. Әйе, без туган үскән җирләребез, авылларыбыздан көч-куәт хәл алабыз. Һәр матур хатирәбез бала чактан башлана һәм ул авылга бәйле. Кабат юлга кузгалдык. Максатыбыз Пенза өлкәсендәге кайбер татар авылларын барлау. Алар белән бергә халкыбызның күренекле шәхесләрен искә алу зарур. Безнең яратып әйтә торган сүзләр бар. Башта авыл баласын, аннан шәхес авылын таныта. Татар халкын авылларыбыз саклап калган. Пенза өлкәсендә аларның саны 52. Хәзер без Татар Кынадысы авылында. Бу авыл татар әдәбиятына Гадел Кутуйны биргән. Килеп керүгә халыкның ничек яшәгәне күренеп тора инде. Булдыклылар. Бу урында без сүзне шушы авыл кешеләренә бирергә булдык. Алардан да яхшырак итеп беркем җиткерә алмас. Авыл мәңгелек инде, авылның башлануы 1700 елга булган. Беренче татарлар килеп утырган Түмен ягытларыннан. Шулнан соң инде шул авыл зурайып китә. Хәзер бу авыл Татар Кынада авылы 1600 артык өй бар. Авыл мәңгелек, җан рәхәте бирде бу сүзләр. Исеме аталуга кайдан алынган икән дигән сорау туа. Татар Кынада шунда кичкенә генә агым су булган. Шул агым су төптәрәк шул авыл диеннән. Агым су аның исеме Кынадийка булган. Шул татарлар килеп урнашкач, Татар Кынадийкасы булып шул авыл кала. Авылның бүгенге яшәеше данлыклы ул кызлары турында мәктәптә таныштык. Анда Гадел Кутуйга һәм Россия герое Яфаров Җәфәскә багышланган музейлар эшләп килә. Гаделша Кутуев 1903 елның 28 ноябрендә Саратау губернасының Кузнец көязе Татар Кынадасы авылында мул тормышлы крестьян гаиләсендә туа. Әтисе Нурмөхәммәт абый игенчелек эше белән шөгыльләнә. Аның китаплары, аның әсәрләре, аның популяр повестьте тапшырылмаган хатлар бик күп телләргә тәрҗемә ителгән. Аңа популярлык китергән. Мин кинәнәм шундый мәктәптә укуымны. Безнең мәктәп 1992 елны ачылды. Мәктәбебез авыл үзәге дип әйтәбез. Bütün avul halkı, avul яшьләре без мәктәптә кайнап тора. Biz Җәфәровичның мәктәбе без аның исемен йөртә. Biz бик горурланабыз. Без бу истәлекле кешеләр турында горурланып сөйлибез, чөнки алар безнең авылда яшәгәннәр, алар безнең өчен кан түккәннәр. Без бик алар өчен горурланабыз да унутмаска тырышабыз без аларны. Патриотик тәрбия безнең мәктәптә бик көчле һәм Гурьев гадәтләр ягыннан тәрбиялибез. Гурьев гадәтләр ягыннан безнең инде 20 елдан артык фольклор түгәрәк эшли. Кызлар, йолдызлар, былбыл кошлар, безне дә бәрегез. Ишек алды акбалчыкта атлап чек. Ишек алды акбалчыкта атлап чек. Сездә әллә кемнәр түгел, бераз гына мактанчык. Сездә әллә кемнәр түгел, бераз гына мактанчык. Биек таулар башларында йөри болан баласы. Биек таулар башларында йөри болан баласы. Чәчен тарап үрә белми шуны мактый апасы. Мәктәптә яхшы белем тәрбия бирер өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Ана теленә килгәндә, башлангыч сыйныфларда атнага 4 дәрес, югары сыйныфларда 2-3 дәрес укытыла. Мин горурланам, чөнки мин татар кызы. Мин бик яратам укырга мәктәптә. Мин яраткан дәресем татар теле. Ни өчен яратасың аны? Мин горурланамын. Мин татар кызы әйттем инде.
Мин үземнеке телемне бер качанда онытмаммын. Эланнарыма да шушы өйрәтермен үзләренә. 9 сыйныфтагы укучыларыбыз хәзерге вакытта имтихан алабыз. Диктант язалар, я эссе изложение язалар. Инде ни килә Казаннан безгә килә биремнәр, шуларны без үтәбез. Мондай дәрестән тыш чараларны без бик күп үткәрәбез. Үткәрәбез гореф гадәтләребез буенча да, үткәрәбез безнең язучыларыбыз буенча да. Чөнки безнең авылыбызда иң күренекле, безгә дигән инде күренекле якташыбыз, авылдашыбыз Адел Кутуй тулды, яшәде ул безнең авылда. Һәм аның иҗатын без инде тирән итеп өйрәнергә тырышабыз һәм өйрәнәбез дә. Безнең бүгенге көндә минем дә бөтен коллективның да теләге ни бар көчебезне куябыз, шәфкатьле, мәрхәмәтле, иртәгесе көнгә әзер булган укучылар булсын, куркынмыйча укып бетергәч үзләренә эш табарга, курыкмыйча эшкә тотынып, файдалы булып, үз халкына, үз туган ягына файдалы кеше булганнарны без тәрбиялибез. Мәктәптән чыгып киткәнче аның ашханәсенә уздык. Тәмле ризык исе борынна кытаклый. Шушы җирлектә яратып әзерләнә торган ризык турында да сорашып чыгыйк әле. Авылыбызда, Кынада авылыбызда бик яратып пешерәләр үзәңгеләр. Хәзер вот шул үзәңгеләрне без пешерәбез, үзегезгә күрсәтәбез. Куйдык калктырырга камырны берәр сәгатькә. Калктырганнан соң аларны шулай өләшеп митеп ясап чыгабыз да кружокларга да, әзгенә-генә аны тагы көтәбез калкканын, чтоб үзәңгебез пышный, яхшы гына булып чыксын. Хәзерләгән камырыбызны айбагар маенда пешерәбез. Ул үзәңгенең аты да үзәңге күп айбагар май өстендә ул йөзеп йөри, ул йөзеп пешерәбез аны. Шуңа күрә әтелә ул үзәңге. Иртә таңын ардан карыйм талларга, үзәк-үзәкне кошларның моңы, күрсәм яңадан сезне дусларым, бәхетем арта белеге шуным. Үзәңгебезне хәзерләп бетердек, пешереп бетердек, бик яхшы булып чыкты. Рәхмәт егез. Телим беренчедән соралам Аллаһ Тәгаләдән дөньяның тынычлыгын biz дөньяга, семьяларыбызга тынычлык, балаларыбызга бәрәкәт һәммәбезгә, көллебезгә саулык, сәламәтлек бирсен Аллаһ Тәгалә. Ашыбызда булыр, бәрәкәттә булыр, иманыбызда булыр. Әлхәмдүлиллаһ. Ашларыбыз тәмле булсын. Пенза өлкәсендәбез, татар авылларын барлап йөрүебез. Күңелдә рәхәт, горурлык хисе катышмәл. Пенза өлкәсендә урнашкан татар авылларының һәр берсенең үзенчәлеге бар. Менә Ялгаш авылында мәсәлән, бик күп тарихи биналар бар. Мәсәлән, безнең алдагы әлеге мәчеткә 200 елдан артык. Ул рекордлар китабына кертелгән тарихи архитектура һәйкәле. Мәчет бу җирләрдә булган бик күп үзгәрешләр шаһиты. 1921 елны янгын чыккан. Шул янгында безнең шул мәчетебезгә уцелел, весь авыл янган. Кем тирлекләрен кырга алып киткәннәр, өйләреннән даже затларын чтоб алып китәлмәстән уже весь ут чорнап алган авылны. Шунда куеларга ташлаганнар, ни бар затларын куедан алырбыз актыкта дип. Шундый тарихларыбыз зур да һәммәсен сөйләп бетерәлме без инде сезгә? Кыска вакытка күрә. Безнең бабаларыбыз төзегән мөмкин монда урман булгандыр әлдә, урманны кискәннәр дә, шундук бураганнар да. Чөнки агачларын баксагыз анда hemen кантават иткәннәр. Кадыр бер ширнәсе дә шул, күңеле дә шул. Коммунистлар вакытында да ул мәчет чил калды, аны ул мәчет действует итте. Чөнки үзгә мәчетләрне манараларын кисеп емергән булсалар да, бу мәчет чил калды.
Менә тагын бер архитектура һәйкәле. Беләсезме, аңа инде 150 елдан артык. Кайчандыр монда ахун яшәгән. Һәм ул шушы тирә халыкны дәвалаучы булып исәпләнгән. Татар халкы көчле рухлы, мәдәниятле, зыялы. Кыйбласын табып, дөрес юл сайлап, халкын алга алып баручы затлы ул кызларыбызның күркәм гамәлләре бихисап. Хәзер иншаллах Күрше авылындагы бер предприниматель Мансур Мәзитов Ахметович үзенең көче белән авылдан бер тиен алмыйча, җәмәгатьтән, халыктан бер тиен алмыйча ушул мәчетне безгә төзеп бирде. Укулар бара иншаллах, ирләр группасы укый, яны хатыннар группасы укый. Бер кемне отказать итмибез, бер кемдән мәчеттән бурып җибәрмибез. Ни бар төзүнең, мәчет төзүнең, укытуыбызның, яны мәчеткә йөрүебезнең, динне аңгартуыбыз мәгънәсе шул ахирәт тормышыбызга, үзебезгә бара торган азыкны хәзерлау. Бүгенге көндә күрәсез, безнеке авылларыбыз бик яхшы. Молодежь, яшьләребез авылдан китми. Яшьләребез мәчеткә йөри. Авылларыбызда һәммәсе өйләр төзи, шундый яхшы өйләр төзиләр. Балалар үстерәләр, балалар туалар. Пенза өлкәсенең Кузнецкий районы Ялгаш авылыннан ерак түгел, тагын бер татар авылы Диктәрнә урнашкан. Менә әлеге билем тәрбия йорты мондагы халыкның горурлыгы. Бу яңа шул образовательный комплекс безгә бүләк булып килде. Аны Абузяров Ринат Фархатович үзенең теләге белән безгә бүләк ясады. Үз акчасына безгә бүләк ясады. Аның өчен без бик зур рәхмәтләр укыйбыз анарга. Саулык телибез, эшләрендә уңышлар телибез. Безнең уку йортыннан чыккан балалар тәртипле, тәрбияле, мәрхәмәтле булып үссеннәр. Амин. Һәр кем баласының бәхетле булуын тели. Бу мизгелдә татар гаиләсенә кереп, тәрбия, авыл хакында сөйләшеп, аралашып аласы килде. Һәм без булдыра алганча туган авылларының үсешенә үз өлешләрен кертүче Әбүзәровларда тукталдык. Яшьлекләрен чит җирләрдә үткәргән гаилә балалары үсә төшкәч, нигезләренә әйләнеп кайталар. Тамырлар шунда бит инде. Шулар, наверное, шул тамырлар безне гомер буе нибарыбызны чакырып тора, тартып тора шундай. 96-да кайттык без, 96-да. Ну, эштә юк инде, нидә юк, шундый, ниде белән дә шөгыльләнергә, уйлап утырдык тиз генә инде. Ничектә булса, үзебезгә шашырга. Һәм ашаларда. Башта тегермән салалар, аннары ипләп кенә төзү материалларына күчәләр. Шулай итеп, гаилә эшмәкәрлек белән шөгыльләнә башлый. Бар гаиләдә тәрбияләнгән 3 егетнең берсе шәһәрдә кала, ә менә икесе ата-бабалары җиренә кайтып төпләнә. Но сравнивать есть чем, так что меня деревня больше нравится, чем город уже. Как говорится, да, когда что-то бергайнды. И хэмэн какой-то плюс я сагачу была, зур плюс. Что семья, да, что авылында да шулай. Үзләре күребезгә инде шулай эшкә ябышып киттеләр инде. Үзләре күреп торалар, әти-әни эшли шулай, без Нижневартовскида вакытта да яныбызда булышып йөрделәр инде. Ят җирдә торып, килүең авылныкын еще больше ценить итәсең. Тагын да вот. Шунарак күрә, конечно, ул конечно, и киткән килә иншекәтәләр. Без шулай инде в будущем да Алла кушса җыенабыз килергә, бергә җиребезгә. Монда весь тамырларыбыз. Әлдә яхшы, что вот безнең памятьтә да и смогли старшее поколение безнеке вот пронести динне, телне, вот тоже немаловажно. Конечно, мин уйлыймын то, что безнең авыллар, татар авыллары, вообще вот безнең конкретно авылны алганда, будущее күренә торган Алла кушса, дөньяларыбыз тыныч булсын. И перспектива да бар, җирләребез яхшы, урманнарыбыз, воздухыбыз, эш ягы булса, вполне весь, мин думаю, яхшы була.
Яратасыз авылыңызды? Конечно. Ну, а конечно, как? однозначно. Авылыбыз, ол біздің начало, Әдибабай, Әтия Небес, как говорится, мындағы началын алып кетушілер. Алла нәсіп етсе бізді шылай, аланларға, оноқларға передавать деп шул стерженьні продолжать планируем. Әленіп артқа қарасаң да, мен с гордостью ғұрурланып айтамын, что біз Асия білен не зря прожили жизнь. Өміріміз бошқа өтмеді. Шундай балалар үстіріп, шундай дүния өтіп, шундай ішлер ішлеп. Рахмет балаларыма да, өзімізге де рахмет, шундай ішлер ішлеп келеміз. Ауылыбыз үшін, районыбыз үшін, илебіз үшін. Кышның бір тыныш қына матур күні. Біз Пенза өлкәсендә урнашкан Кашкару авылында. Мында меңнән артык халык яши. Аларның ике мәчетләре, мәктәпләре бар. Һәр хәлдә халык мында тулы канлы булып яши. Без һәр вакыт татар авылларына килеп керүгә, йортларының ничек салынуларына, төзелешләренә игътибар итәргә яратабыз. Алар төбәктә генә түгел, авыллары белән дә аерылып торалар, халкы кебек. Ә инде шул минутта авылда гомер итүче апаларны очратсак, алар тапшыруыбызның бер бизәге була да куя. Авылыбыз Путивка, Кашкару авылы татарча. Әйе. Авылыгызны яратасызмы? Авыл ничек, авыл. Туган үскән авылны яратмый булмый инде. Тупрак һәр бер җирдә дә тарта. Әйе, менә шул тарту кешенең ныклыгына яши-яши инанасың икән. Бакир Усман улы Акъегетов бер кайчанда туган җирен ташламаган. Авылның борынгыдан килгән гадәте татар атларын үрчетүне хәзер дә дәвам итеп яши ул. Хәзерге вакытта эдизатыбыз, җыенабыз бижес башка җиткезергә үзләрен һәм әкрен генә татар пароды сатларын таралтырга. Менә безнең алдыбызда чын татар атлары тукымы. Алар бик биек түгел, башлары да бәләкәй. Һәм инде менә аяклары тәбәнәк һәм калын. Үзләре бик чыдамнар. Татар пародасы ул авыл җир эшләрендә эшләргә тиеш улат. Кирәккәндә шул җирләрне сакларга да тиеш улат белән һәм түземлелек неприхотливатлар булырга тиешләр. Инде иң матур җирендә басып торабыз. Авылның авыл матур күренә, атлар. Менә үзегезнең авылыгызның шәхесләре хакында да сөйләп китегез әле. Нәрсәсе белән танылган авыл бу? Кемнәре белән танылган авыл? Безнең авыл беренчедән танылган тәртипле халык белән. Зам генерального прокурора Узбеков Илдан, зам генеральный прокурор Рәсәйнеке иде. Тагын бер-ике генерал бар. Шулай ук 12 полковник безнең авылдан чыккан. Һәм укытучылар, врачлар бар. Безнең авылдан сез күргән булсагыз киноны турецкий гамбит. Анда Шакир Паша турында күп кенә ни сөйләнелә. Шакир Паша ул безнең авылныкы. Бик нык яратасыз авылыгызны. Авылымны бик яратам. Бик киңәнәм авылыбызны, авылыны барлыгына. Авылда туып үскән кеше, җир янында, җир өстендә үскән кеше, миңа карата ул бик бәхетле кеше. Бу урында авыл тарихына да кагылып алу кирәктер. Авыл борынгы татар авылы. Ул Чембарский уездда Алтавылның бер авылы булып санала. Полководец Арслан полка Акжигитовка бирелгән бу җирләр. Алтавылның фамилиясе Акжигитов, алар 16-нчы гасырларда бери килгәннәр. Аллага хут керерди ярактанып көрүнә мәчетебез, ялтырап тора мараналары. Әммән мәчет булса, авыл үлмәгән, авыл тере, тора дөньяда. Яна толмыйда, ваннарыбыз да әлхәмдүлилләһ шөкер шул изге баса бара. Балалар да йөри, хатын-кызлар да йөри. Барчасы мәчетебез бик яхшы. Абубәкер Усман угылына Аллаһ Тәала саулыгын бирсен. Бик зур авылга мәчет төзеде. Авыл өчен рәхмәт үзенә, ни теләгән мурадларына ирешсен. Бакир Усман улы Акъегетов үзенең балаларына да үрнәк ити. Татар гаиләсендә бу бик мөһим. Аларда ана теле, гырыф-гадәт, гаилә кыйммәтләре саклана. Уллары Рауил белән Наил
рәхмәтле. Инде бик зур семьяма, әти утырып тора, әниеме, инде без качан әйти мине авылга итте дә, калдырды. Язын инде анда малы чакта без үстек, әби бабалар белән, инде шулай гына булады. Качан авылга кайтып балалар сөйләшәләр, авыл җыя, вот шунарга булады. Бик ошый шул инде. Изге теләкләр, хәйр-дуга белән без кабат юлга кузгалдык. Алда очрашулар бик күп, ничек җитешергә? Бу мөмкин дә түгел, чөнки Пенза өлкәсендә яшәүче милләттәшләребезнең теркәп калдырырдай гамәлләре бик күп. Бу яклар чын үзләренең гади, шул ук вакытта зыялы булулары белән аерылып торалар. Алганда Пензенский областны практически татар авыллары гына әлдә тазарып, яхшы үзенең әлкеге традициялары белән, әлкеге барлыклары белән торалар. Җирләр бөтен җирдә сукалана, чәчелә. Biz анарга горурланабыз. Күп кешегә булышабыз, авылыбызга булышабыз. Авылда мәчет куйдык, мәчеткә бабайлар йөриләр. Качан вакытым булганда пятничный намазга да барып чыгабыз. Бабайлар белән сөйлибез. Елда сабантуйлар уздырабыз. Сүз Пенза өлкәсенең тарихы белән 1700 елларга караган Кикин авылы хакында бара. Татар халкы үзләренең авыллары турында һәр вакыт горурланалар. Бердәм булырга, бергә булырга тырышалар. Һәр вакытта да дуслык татарларда, бер-берсенә ярдәм итешү. Ул инде татарларның канында. Әйе, бу куанычлы күренеш. Пенза өлкәсендә узган сәяхәтебездә без тырыш, үҗәт, акыллы, бай татарлар белән очраштык. Бай рухлы татарлар белән. Хезмәт аркылы тәрбияләүче гаиләләр безнең тапшыру үзәгендә булды. Каменка районы дигәндә билгеле Абдрашитовларга кагылмый булмас. Яни Аллаһ Тәгалә бигин бергәнгә кирәк риза булырга. Яни уяндың, бисмилlah дип, альхамдулиллах дип, инде яни кенебезне башларга и таңда яхшылыкка теге тырышып барырга теге. Нидер яңа илемнәр табырга, халал маллар табырга, яни балаларны шулай бергә үстерергә. Сбавить зор, анда кирәк җиттерергә, каждый да әлдә бик күп җир кыярга кирәк, анда багарга кая үлән үсте. Вот шулай тварлар тоже бар. Әби бабайлар әтте, әти әнинче безнең әтте. Шуларга багып инде шулай. Торабыз теге. Үз динебез буенча беләсез, ислам дине буенча теге. Альхамдулилlah, берче без намазда тим. Үзем дә, Әлфиям дә. Старший малайлар да Алида Шатиха генәренә. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Вад-духа ва-лайли иза саджа. Ма ваддака раббука ва ма қала. Валал ахирату хайрун лака минал ула. Вала сауфа юаттика раббука фаттарда. Әлинде безгә бәхет. Аныклар аланнардан миңа инде. Аныкларым әле самыган бәхетем. Алар үз йортлары белән торалар, мал-туар, җир эше җитәрлек. Ә инде кышларын, күп вакытларын спортка багышлыйлар. Атем безгә дин буенча ул сунна буладыр, яни спорт. Поэтому по возможности үзләрен приобщаешь в образ жизни. И Әлфияман да безгә әйтеп, һәр көн инде тырышабыз ижада илегә, любой погода. Көндез булса урманга барасың, вакыт булса, кичен барабыз паркка, анда освещение бар, паркта йөрибез. Иң первый балаларны уйларга тели. Балалар берче безгә киянеч. Үзебезгә дә, әби бабайга да киянеч. И семьяда ул все белмәйләр. Балалар семьяны тоталары бар. Ничек булса да теге. Көбрәк аннар булса, и сба тула барадыр. Ул бай була сба теге тиң. 2 лана тимиде, әтәсен, ну альхамдулилlah. 3 лан булгач теге үңгәрде теге совсем теге. Сба ничтер совсем тулды. Ә шунда булса 4 лан, 5 лан булса, машалла, темиркеге заманнар кебек. Яни безне
татар халкыбыз арта барыр. Максатыбыз да шул: мәрхәмәтле, тауфиклы балалар үстерү, ата-бабаларыбыздан калган мирасыбызны саклау. Бүген әле бу хакта уйланмаганнар вакыт узгач йөзләрен шул юнәлешкә борыр. Чөнки халкыбызның тамыры ныклы, бәхетле булып яшәргә хаклы.